Бүген тапшыруга тагын бер матур эчтәлекле котлау хаты килде. Бердән 2 милләттәшебезне, Зур Чиркли авылында туып үскән. Бүгенге көндә станция Никулинада гомер кичерүче матур парны, бары берничә көн генә арасы булган туган көннәре белән. Аюпов Марат Мусеевичны 30 декабрьдә каршылаган 28 яшь тулу көне белән һәм Аюпова Рамиля Ринатовнаны бүгенге 2 январьда килгән 24 яшь тулу көне белән чын күңелдән Идилә апасы, Кәбир җизнәләре, Ринат абысы, Расима апасы, Динара, Ринат, Райля апасы, Камил җизнәсе, Райхан, Диния һәм Камилә котлыйлар. Безнең яраткан, кадерле кешеләребез, бик матур, яшь парларсыз. Тулы мәхәббәттә яшәп, икесе дә тырышлык, сабырлык, акыллылык күрсәтәләр. Уңган булып, үз алларына Алла әйтеп, матур яшәп киләләр. Уллары Самирның һәр адымына сыкланып яшиләр. Без дә бу кадерле кешеләребезне ачык йөзле, киң күңелле булулары өчен хөрмәт итәбез. Аларга кайчан гына барма, тулы табын, шат чырай белән каршылыйлар. Бүген якыннарыбызны туган көннәре белән котлап, яңа кергән елда бәхетләренең тагын да артуын телибез. Үзегез, балагыз сау-сәламәт булып алда да безне тик шатландырып гомер кичерегез. Белегез, без сезне бик яратабыз. Авыр чакта да, шатлыкларда да безгә таяна алалганыгызны онытмагыз. Тормыш дигәннәре зәһәр, төрле көнен күрсәтә. Бер шатлыгын биреп ала, бер кайгысын истәтә. Барысында җиңеп чыгып, яшәрсез Алла бирсә. Аптырап калмагыз әле авырлыклары килсә. Карагыз сез, күпме туган, якыннар янәшәдә. Бәйрәмнәрдә генә түгел, без килербез эштә дә. Я бер Алла, үзең күрше, нинди иманлы алар. Сезнең өчен сандугачлар матур мәдхия сайрар. Туган көннәрегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Сезне сөеп, хөрмәт итеп, матур җырны юллыйбыз. Кадерле Аюповлар гаиләсе, матур гомер бәйрәмнәрегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне кабул итегез. Şaklar bitmez.